أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактаулыкларыбыз, хәмд сәнәләребез бер Аллаһка булса иде һәм сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифенә ихластан булган күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез, дога сәламнәребез ирешсә иде. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шушы гомерләребезне пәйгамбәребезнең сөннәтенә якын яшәп үтеп, шул сәбәпле кыямәт көннәрендә, мәхшәр мәйданнарында мохтаҗ булганда ярдәмгә, бер ялгызыбыз калганда пәйгамбәребезнең бөек шәфәгатьләренә ирешүендә насыйп әйләсә иде. Шулай ук дога сәламнәребез пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча әнбия һәм мурсалиннарга, кыямәткәчә аларга изгелектә йөрүчеләрнең рух шәрифләренә һәм шулай ук һәрберебезнең дога итеп ятучы, без дога тиешле булган әрвахларыбызга да ирешеп, алар да сөенеп, шатланып, бездә разый булып калсалар иде. Шушы изге Рамазан айлары һәрберебезгә мөбарәк булса иде. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шушы Рамазан аенда булган иң зур гыйбадәтләребезне, уразаларыбызны кимчелексез башкарып чыгарга насыйп әйләсен. Һәм уразадан тыш ошбу Рамазан айларының бәрәкәт фазыйләтләрен аңлап, Аллаһ Тәгалә кылган намазларыбызны, биргән сәдакаларыбызны, кылган изгелекләребезне кабуллардан кылса иде. Һәм шушы Рамазан ае артында булган бөтен бәрәкәт фазыйләтләргә һәрберебез ирешсәк иде. Мөселман кардәшләрем, әлбәттә, бу Рамазан аенда без шушы Рамазанга кагылышлы вәгазьләрне карарбыз. Һәм инде күпме генә сөйләшсәк тә, бу мәсьәләне карап бетереп булмый. Инде мөселман кардәшләрем, без үткән вәгазьләребездә Рамазан аеның биеклеге турында сөйләштек. Һәм бу Рамазан аенда мөселман кеше шушы ураза гыйбадәтен башкарырга тиеш дидек. Ягъни ураза гыйбадәте шушы Рамазан аена туры килә. Аның вакыты шушы Рамазан аенда. Һәм бу ислам диненең 5 баганасының берсе. Һәм бу баганалар арасында да ул югары урын алып тора. Мөселман кардәшләрем, шушы 5 багананың берсе ул иман булса, ягъни безнең фикерләребез, дөрес фикерләребез, ышануларыбыз булса, инде дүртесе аның шушы гамәлдән тора. Бу гыйбадәт. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә Адәмне вә җиннәрне үземә гыйбадәт кылыр өчен яраттым дигәндә, күздә тотыла, Аллаһ Тәгалә безне шушы дүрт гыйбадәтне үтәр өчен яратты. Ягъни бу дүрт гыйбадәт безнең тормышыбызда булырга тиеш. Һәм бу гыйбадәтләр һәрберсе Адәм галәйһиссәламнан алып кыямәткә хәтле кешелек яшәү тарихында һәр вакытта йөкләнелгән булган. Аның вакыты икенче булырга мөмкин, күләме икенче булырга мөмкин, ләкин бу гыйбадәтләр намаз да, ураза да, шушы сәдака бирү дә, хаҗ кылу да бу кешелек тарихында булган. Һәм мөселман кардәшләрем, кем инде киресенчә менә шушы гыйбадәтләргә игътибарлы түгел, аларның тормышында бу гыйбадәтләр юк икән, ул мәгънәсез тормыш алып бара. Бәлкем үзенең күзлегеннән, ягъни кешеләр фикереннән аның тормышы бик мәгънәле шикелле булса да, Аллаһ Тәгалә күзлегеннән ул мәгънәсез тормыш алып барган була. Мөселман кардәшләрем, дүрт гыйбадәт арасында да ураза аерым урын алып тора. Инде менә без беләбез, зәкят. Зәкят сәдакасы бирү безнең өстебездәге гыйбадәт. Ул нәрсә соң? Бер ел буе тыныч кына яшисең дә, бер ел үткәннән соң утырып малыңны исәплисең дә, кайсыннан син зәкят, сәдака чыгарырга тиешсең, исәплисең дә, шуны чыгарып бирәсең. Әз генә күңелең белән көрәшәсең дә, саранлыгың белән нәфсеңне җиңәсең дә, чыгарып бирдең, бер елга бетте. Ягъни бу менә шундый бер кыска гына вакытны күздә тота. Һәм инде хаҗны алсак, шулай ук. Мөмкинлегең бар икән, гомергә бер тапкыр барасың, һәм хаҗның да инде мәшәкатьләре бик күп, ләкин ул гыйбадәтнең төп өлеше аның бер 4 көн дәвам итә. Шушы 4 көндә син гыйбадәттә, 4 көн буе син гыйбадәт хәлендә шушы гамәлләрне башкардың һәм гомер буе син бу гыйбадәтне оныттың. Өстән төште. Әле мөмкинлегең булмаса, сәламәтлегең булмаса, акчаң булмаса, син моңа бармыйсың һәм соралмыйсың да. Ну, менә бу ике гыйбадәт инде алар безнең тормышыбызда гел була торган. Намаз инде без беләбез, ул 5 вакыт көн саен һәм аны калдыруның сәбәпләре дә юк. Һәм ул кыямәт көнендә дә, кабердә дә иң беренче бездән сорау алыначак гыйбадәт. Ураза инде ел саен 11 ай тыныч кына яшисең дә, Рамазан аена килгәннән соң без ураза тотарга тиешбез. Һәм без әйттек, ураза дигән сүз нәрсә ул? Тыелып тору. Нәрсәдән тыелып тору? Ашау, эчү, җенси мөнәсәбәткә керүдән. Менә шушы өч нәрсәдән. Һәм мөселман кардәшләрем, менә шушы өч нәрсәдән тыелып торсак, безнең инде өстән бурыч буларак бу ураза төшеп китә. Ягъни ураза тоткан буласың һәм кыямәт көнендә син инде бу гыйбадәт сиңа гөнаһ булып бармый. Мөселман кардәшләрем, икенче ягы бар, әгәр дә инде ураза булырга мөмкин, өстән бурыч буларак төште, ләкин син аны бер бәрәкәт фазыйләтенә, шушы аның артында булган әҗер савапларга ирешмәдең. Монысы икенче мәсьәлә. Шуңа күрә монысына ирешү өчен бик күп башка өстәмә шартлары да бар. Ләкин ким дигәндә, мөселман кардәшләрем, без моны өстән төшерергә тиешбез. Чөнки бу фарыз һәм Аллаһ Тәгалә озын бер хадисен башлаганда, бәндәм диде, фарыз гамәлләрне башкарып, минем ризалыгыма ирешә диде. Шуңа күрә бу уразаның да төп максаты бу Аллаһның ризалыгына ирешү. Ким дигән максаты без Аллаһ ризалыгына ирешү нияте белән ураза тотабыз. Менә шушы өстән бурыч буларак төшерү. Һәм мөселман кардәшләрем, намазда менә көнгә 5 тапкыр син тәһарәт алдың, намазга керештең, бер 5-10 минут намаз эченә кереп киттең, шушы гыйбадәттә башкардың, аннан соң янәдән тормышыңа кайтасың. Мөселман кардәшләрем, ураза ул шундый нәрсә ки, ул бер ай. Менә Рамазан ае башланды, син шушы ураза гыйбадәтенә кереп киттең һәм 30 көн ул дәвам итә. Һәм бу бик озын, һәм бик күп гамәлләрдән тора, бик күп шушы тырышлыклар сорый, сабырлыклар сорый калган гыйбадәтләргә караганда да. Һәм мөселман кардәшләрем, без инде беләбез менә төп аятлар Коръәндә ул Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә шушы ураза турында әйткән аятлар бар һәм ураза гыйбадәтендә без әйтеп киттек, ул ике этап белән мөселманнарга йөкләнелде. Беренче өлешендә Аллаһ Тәгалә башлады, әй сез диде, иман китергән бәндәләр, сезгә элекке кавемнәргә йөкләнелгән кебек ураза тоту да йөкләнелде диде, бәлкем сез тәкъвалыкка ирешерсез диде. Аллаһ Тәгалә әйтмәде, сезгә ураза йөкләнелде дип. Бер җөмлә өстәде, элекке кавемнәргә биргән кебек диде. Моның белән Аллаһ Тәгалә шушы уразаның өстенлеген белдерә. Моны әйтмәгән булса да, ул безгә йөк буладыр иде. Без аны кабул итәдер идек, кабул итәргә тиеш булабыз. Ләкин мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә элекке кавемнәрдә дә бу гыйбадәт бар иде, аларга да йөкләнгән иде. Хәзер сезгә йөкләнә диде. Моның белән Аллаһ Тәгалә бу гыйбадәтнең мөһимлеген күрсәтте безнең тормышыбызда. Һәм әйткәнемчә, элекке кавымнарның үзенең тәртибе бар иде. Һәм инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә вакытка хәтле элекке пәйгамбәрләргә Нух алейһиссәламнән дип әйтелә, йөкләнелгән булган айга уртасында 3 көн, ай айга 3 көн ураза тоту. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы аятта уразаның максатын да, нәрсәгә китерә торган максатын да белдерде. Бәлкем сез тәкъвалыкка ирешерсез диде. Ягъни ураза тоту ул тәкъвалыкка китерә. Һәм Аллаһ Тәгалә белдерде, әйтеп китте, элекке кавымнарның уразасы турында, һәм беренче мөселманнарга да шулай йөкләнгән иде. Сезгә ураза тоту тиеш шушы билгеләгән көннәр дәвамында йөкләнелде диде. Әгәр дә кем дә кем авырса һәм юлда булса, шуның хәтле көнне башка вакытта тотсын диде. Ә кем инде авырлык белән тота, ул фәкыйрь, мескен фәкыйрьне ашатсын диде. Әгәр дә кем дә кем шушы ирекле булган изге эшне кылса, ул аның өчен хәерле, диде. Һәм ураза тоту сезнең өчен хәерлерәк, әгәр дә сез белсәгез, диде. Ягъни беренче вакытта ураза фарыз булып йөкләнелми. Аллаһ Тәгалә әйтә, ураза тотыгыз, диде. Ну, тотарга уйлап та бу көннәрне, менә шул ул вакытта билгеләгән көннәрне булмасагыз, башка вакытта тотыгыз. Инде ураза тотасыгыз килми икән, Аллаһ Тәгалә ирек калдырды. Яки син ураза тотасың, яки фәкыйрьләрне ашатасың. Икесенең берсе. Но Аллаһ Тәгалә әйтте, ирекле булса да, менә бу ураза тоту сезнең өчен хәерлерәк, әле әгәр дә белсәгез иде. Ул вакытта ирек бар иде. Һәм күпчелек мөселманнар бу аят килгәннән соң ураза тотмадылар, шушы фәкыйрьләрне ашаттылар. Ирекле иде. Һәм беркем моны шелтәли алмый. Инде менә аннан соң, күпмедер вакыт үткәннән соң, Аллаһ Тәгалә Рамазан ае турында башлады. Ул әйтте, Рамазан ае шундый ай, ул кешеләргә туры юлны күрсәтүче, хаклык белән батылны аерып бирүче Коръән Кәрим иңгән ай диде. Аллаһ Тәгалә Рамазан ае турында хәбәр бирде һәм шуннан мөселманнар өчен инде яңа хөкем килде. Әгәр дә кем дә кем шушы айның тууына шаһит булса, ягъни шушы айга ирешсә, ураза тотсын диде. Менә моның белән инде элекке ураза тоту рәвеше туктатыла һәм мөселманнарга яңача, менә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм өммәтенә ураза йөкләнелде Рамазан аенда. Һәм мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә монда ирек калдырмады. Инде менә бу өммәткә ураза тотарга тиеш. Инде әгәр дә син шушы ураза тотканда вакытлыча авыру булсан, яки сәфәрдә булсаң, хөкеме шулай ук калды, элеккесе шикелле, син икенче вакытта тотарга тиеш буласың. Бу синең өстә кала. Әгәр дә инде тота алмыйсың икән, бу үзенең сәбәпләре бар. Тота, син тота алмый торган төркем кешеләргә керәсең. Тотарга мөмкин түгел, синең сәламәтлегең җитми. Һәм бу вакытта гына син фәкыйрьләрне ашатасың. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, моны дөрес белергә кирәк, әгәр дә син сау сәламәт икән, ураза тотарга тиеш. Һәм киләчәктә бәлкем без моны төркемләп карарбыз, кем тотарга тиеш, нинди шартлары. Ләкин менә бүген кайбер вакытта шундый надан нәрсәләр очрый, кешеләр инде гыйлеме булмау сәбәпле, аларны да гаепләп булмый. Тап-таза сау сәламәт кеше каяндыр ишеткән дә, уразаны тотмасан, аны акча белән фәкыйрьне ашатсаң була икән, менә акча дип акча белән сатып алмакчы булалар. Мөмкин түгел. Сау сәламәт икәнсен, фарыз, башкача төшереп булмый. Һәм әгәр дә син шушы ураза тота алмый торган төркемгә керсәң генә, Аллаһ күзлегеннән караган төркем белән, үзенчә түгел. Минем эшем күп, минем вакытым юк дигән э, анда шартлар юк. Аллаһ Тәгаләнең үзенең бүлемнәре бар, шулай бит? Шул шартка туры килсәң генә, син акча белән аны төшерергә тиеш буласың. Шуңа күрә кайбер вакытта инде бу карт булу сәбәпле, ниндидер тазармый торган авырулар булу сәбәпле, шулай очрый, карт кешеләр минем өстән төште инде, мин тота алмыйм. Мөселман кардәшләрем, син ураза тота алмыйсың, ләкин ураза өстеннән төшмәде. Син аның өчен шушы түләүне түләргә тиешсең. Бер көнлек фәкыйрьне ашату бәясеннән чыгып, 30 көн менә шул бәяне түләргә тиеш. Яки син үзен ашатасың 30 көн буе бер фәкыйрьне, яки инде шушы акчаны каядыр бирәсең. Дөрестән дә мескен фәкыйрьгә. Шуңа күрә боларны инде бер вәгазьдә генә карап бетереп булмый. Һәрберсе үзе әкренләп карый торган мәсьәләләр. Мин инде кыскача гына әйтеп китәм, шушы ялгышлыклар булмасын. Кемдер мин ураза тотмыйм, яки акча белән алып калам, яки башка ялгыш уйлар белән шушы Рамазанны гафилләрдән үткәрмәсен иде. Мөселман кардәшләрем, менә Аллаһ Тәгаләнең әйтүе элекке кавемнәргә дә уразаны йөкләдем дип. Нәрсәне күрсәтә? Димәк, бу гыйбадәтләр, менә бу дүрт гыйбадәт һәрберсе дә инде безнең тормышыбызда булырга тиеш. Әгәр дә бу гыйбадәтләрсез генә яшәп булса иде, сәламәт булып, рухи яктан сәламәт булып, бу дөньяда бәхетле булып яшәү мөмкин булса иде, Аллаһ Тәгалә йөкләмәгән булыр иде. Элекке кавемнәргә дә йөкләде, безгә дә шуны ук йөкли. Ураза аеруча инде. Ураза безнең тормышыбызда булырга тиеш. Мөселман кардәшләрем, шулай самолет чыга, бу инде самолет чыкканда аның тәртипләре бар. Машинада шулай үзенең шушы чыдам срогы бар. Менә машинаны да әйткән икән, фәләнчә километрдан шулай эшлә дип. Эшләмәсән, әле ул иртәгә ватылмый, шул көн үткәннән соң. Аның ниндидер э, шушы ныклыгы бар. Һәм ул күпмедер вакыт әле йөргән мөмкин, карыйсың, йөри ич. Бер нәрсә дә юк. Ләкин бер көнне ул шундый итеп ватыла, аннан инде син күбрәк чыгым чыгарасың. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем белеп торыгыз. Менә Аллаһ Тәгалә елга бер тапкыр әйтте икән, ураза тотарга кирәк, бер ай. Димәк, бу кеше өчен кирәк. Бу моның тәне сәламәт булсын өчен дә, рухи яктан да ул кеше булып калсын өчен, кешелек сыйфатлары да анда булсын өчен. Менә бу ел 11 ай яшәгәннән соң, син шушы үзеңне профилактик ремонтка кертәсең. Аңлаешлы телдә әйтү өчен аңлатам инде. Бу синең өчен кирәк. Ураза тотмыйсың икән, әле син иртәгә ниндидер авыру да килеп чыкмый, ниндидер бу ураза тотмауның нәтиҗәсе дә күренми. Но ул әкренләп-әкренләп кеше шушы ураза тотмый икән, ул килеп чыгачак. Мөселман кардәшләрем, шуңа күрә ураза тоту ул безнең фарызыбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә әйткәнчә, бәндәм фарызларны үтәп минем ризалыгыма ирешә диде. Менә бу дүрт фарызны үтәмичә, без Аллаһны ризалыгына ирешә алмыйбыз. Бәлкем син ниндидер саваплы гамәлләр кылып йөрисеңдер. Намаз укымыйсың, ураза тотмыйсың, мәчетләр салдырасың, башка гыйбадәтләрне кыласың. Но Аллаһ Тәгалә әйтте, бәндәм фарызны үтәп минем ризалыгыма ирешә диде. Аннан соң китә нәфелне үтәп, шуннан соң менә шушы нәфел, саваплы, ирекле булган эшләрне эшләп, ул инде миңа якыная һәм мин аны ярата башлыйм диде. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, үзебезне алдап йөрмик. Бу айда иң зур гыйбадәт ул ураза тоту. Шушы бурычны өстән төшерү. Һәм моңа берничек тә кимчелек килергә тиеш түгел. Һәм аннан тыш та инде Рамазанның бәрәкәте бар. Без башка изгелекләребезне дә, гыйбадәтләребезне дә арттырырга тиеш. Һәм бу уразадан тыш бу айда бик зур бәрәкәт бар, башка гыйбадәтләр бар, Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына китерә торган. Бу айга гына хас саваплы эшләр бар. Шуңа күрә без аларны да белеп үтәргә тиешбез. Һәм киләсе вәгазьләребездә иншалла без кайберләрендә тукталырбыз. Мөселман кардәшләрем, инде күреп торабыз, менә Аллаһ Тәгалә шулай бәйләде Рамазан ае белән. Һәм ай календарына бәйле. Ай календары буенча ел саен ураза алышынып тора. Ягъни бер вакыт гомеребезнең бер вакытында без моны кыш көне тотарга мөмкин кыска вакытта. Кайбер вакытта менә шушы хәзерге вакыттагы шикелле озын вакытларда тотарга тиешбез. Инде менә Аллаһ Тәгалә яхшырак белә. Димәк, безнең тормыш дәвамында ураза шулай күчәргә тиеш һәм без суык вакытта да, кыска вакытта да, озын вакытта да тотарга тиеш. Бүгенге көндә Эссе булган Сауд Гарәбстанда безгә караганда 3 сәгатькә кимрәк ураза тоталар. Без, бәлкем, җир йөзендә иң озын ураза тоткан җирләрнең берседер. Димәк, менә Аллаһ Тәгалә яхшырак белә. Менә бу регионда яшәгән кешеләр өчен, бу табигать, бу ризык белән яшәгән кешеләр өчен менә шундый озынлыктагы ураза кирәк. Аллаһ Тәгалә яхшырак белә. Инде мөселман кардәшләрем, шуңа күрә бу ураза артында бик зур фазыйләтләр бар. Һәм иң зуры ул Аллаһның ризалыгына ирешү. Һәм бу безнең максатыбыз уразадан. Һәм моннан тыш, әгәр дә уразабыз кабул булса, Аллаһның ризалыгына ирешсәк, без инде бик күп файдалар алабыз бу уразадан. Бу файдалардан башка син бу дөньяда яши алмыйсың сәламәт булып. Мөселман кардәшләрем, бу дөньяда менә бик күп хәзер китте авырулар, кешенең кан басымы, веслары артты һәм бу проблемага әйләнде күпчелек кешенең. Һәм моннан чыгу юлын күрсәтәләр, эч тору. Һәм бик күп методикалар бар. Бөтенләй эч тору, бер нәрсә ашамыйча фәлән көн торасын, яки дә ниндидер ризыклардан арынып тору бар, яки башка диннәрдә ураза тоту рәвеше бар, анда фәлән көн, ну, ниндидер ризыклардан арынып торасын. Һәм бу шушы эч тору методикасы үзенә күрә бер ураза инде, тыелып тору бит, ашау эчүдән тыелып тору тәкъдим бар. Һәм кайбер вакытта карыйбыз, аларның ниндидер нәтиҗәләре дә бар. Кемнәрдер ниндидер авырулардан тазара, файдасы бар. Ну, белеп торыгыз. Бу уразаларда бер яктан файда булса, икенче яктан зыян була. Кемдер әйтә анда, мәсәлән, ит ашамагыз, ит ашамыйча үсемлек белән генә тукланып яшәргә кирәк, вегетарианец булырга кирәк диләр. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә кешегә җир йөзендә үсемлекне, итне яратты икән һәм хәләл кылды икән, димәк, без аны ашарга тиеш, әгәр дә бу булмаса, безгә зыян була. Шуңа күрә иттә генә була торган белок бар, бавырга шул кирәк һәм башка бернинди үсемлектән дә аны алып булмый. Шуңа күрә бу үсемлек белән генә торган кеше ниндидер яхшырып китәр, ябыгып китәр, ниндидер авырулары китәр, белеп торыгыз, күпмедер вакыттан соң, еллардан соң шундый авырулар килеп чыгачак картлык көнендә. Менә шушы ураза рәвешен сайлаган өчен. Һәм белеп торыгыз, нинди генә җир йөзендә сез анда укыйсыз, тотып карыйсыз, берсе дә файда китерми. Бер яктан файда китерсә, белеп торыгыз, икенче яктан зыян бар. Чөнки бу кешеләр тәкъдим иткән ураза. Аның бәлкем файдасына караганда зыяны күбрәк тә булачак. Менә әгәр дә сез дөрестән дә шушы юл белән сәламәтләнергә телисез икән, иң яхшы ысул ул Аллаһның уразасы. Сәламәтлеккә тәэсир итә торган. Без аны, әлбәттә, сәламәтлек өчен уразаны тотмыйбыз. Без Аллаһ ризалыгы өчен тотабыз. Ләкин Аллаһ Тәгалә шулай кылды, менә шушы Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотабыз икән, ул безнең сәламәтлегебезгә тәэсир итәчәк. Шушы бер айда без бөтен нәрсәләрдән чистарынабыз. Һәм ул шулай булырга тиеш. Мәсәлән, син бу Татарстанда яшисең икән, димәк, син менә ул бәйләнгән кояш чыгу белән кояш бату арасында син эч торырга тиешсең. Һәм ул шулай хәерлерәк. Бер нинди анда 24 сәгать эч тору да түгел, 48 көн эч тору да түгел, башка вариант түгел. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә яхшырак белә, нинди ураза безнең өчен хәерлерәк. Һәм менә бу кешенең тормышында 30 көн ураза минимум булырга тиеш. Аллаһ ризалыгына ирешү өчен һәм шушы уразаның сәламәтлеккә тиешле тәэсире булу өчен, ниндидер ул безне авырулардан, шушы начарлыклардан сакласын өчен 30 көн булырга тиеш. Аннан соң инде мөмкинлегеннән чыгып, ихтыяҗыннан чыгып, аннан өстәмә уразалар тотасың. Синең бәлкем ниндидер проблемаларың бардыр үзеңә генә хас, аннан инде нәфил уразалар тотасың башка айларны. Но ким дигәндә ул 30 көн булырга тиеш. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, иң беренче чиратта бу безнең тормышыбызда ураза иң зур гыйбадәт икән. Без шуның өчен яратылганбыз. Ураза безнең 11 айның берсендә без ураза тотарга тиеш. Безне Аллаһ Тәгалә шуның өчен яраткан дип без шушы уразаны торгызырга тиешбез. Шуны аңлап һәм шушы Рамазан айларында уразаларыбызны тотарга тиеш. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шушы ураза тотуны җиңел кылса иде. Һәм шушы ураза тоту артында булган бөтен бәрәкәт фазыйләтләргә ирешүне насыйп әйләсен.